Яңа заман татар әдәбияты елъязмасын язучылар берлеге тарихыннан башка күз алдына китерү кыен. Май аенда Татарстан язучылар берлеге 90 еллыгын халыкара төрки әдәби фестиваль кысаларында билгеләп үтте. Юбилей чарасында катнашкан язучы, прозаик, драматург Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның халык язучысы Рабит Батулла төрки дөнья зур һәм бөек дип саный. Аралашу кирәк. Төрки халыклар бит гомумән. Бер-берсенә тәрҗемә итешергә кирәк, танышырга кирәк. Ягъни безнең тел уртаклыгы, дин уртаклыгы, әдәбият уртаклыгы, тарих уртаклыгы бар алар белән 30-га якын төрки халык яши Россиядә име. Иң олылары инде сан ягына үзбәк, татар, казах, Азәрбайҗан иң олы немчә Казакстан лидерлык ала. Революцияда татарлар лидер иде, төрки халыкларга Тукайдан өйрәнәләр иде. Һәм ул шулай да, аннан соң Үзбәкстан белән Кыргызстанга бездә китаплар басыладыр иде татар нәшриятендә. Аларның типографиялары юк иде. Менә без аларга мулда әкә буларак, ягъни укытучы буларак, Ибраһимов, Бабичлар аларга белем биреп жүргәннәр аларда каникул вакытларында казакларга. Менә без лидер булганбыз.